Тинчурин театрында Карим Тинчуринның үзе турында «Хыялга бер адым» дип исемләнгән спектакль әзерләнә. Премьера 18 һәм 19 декабрьгә билгеләнгән. Шул уңайдан матбугат конференциясында спектакльнең үзенчәлекләре турында сөйләделәр. Пьесаның авторы прозаик Рөстәм Галиуллин, аның нигезенә Карим Тинчуринның хатыны Сәйяр труппасы актрисасы Заһидә Тинчурина истәлекләре салынган. Ул истәлекләрне үз заманында язучы драматург Рабит Батулла туплап, җимерелгән бәхет әсәрендә тасвирлый. Спектакльдә илебез һәм милләтебез өчен катлаулы булган 1921 ел сурәтләнә. «Хыялга бер адым» спектаклендә 14 персонаж катнаша, төп рольне театрның әйдәп баручы артисты Артем Пискунов башкара. Карим Тинчурин ул бөек драматургларның берсе дип әйтер идем. Чөнки аның әсәрләре куелмаган театрлар бик аз. Яңа спектакль ул туган бала кебек. Без аны бик теләп көтәбез. Чөнки һәр яңа әсәр белән яңа тамашачы килә, яңа эмоциялар, яңа фикерләүләр.